Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихи мәҗмәин. Шулай ук пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламгә карата аңа каршы булган көрәшү ысулларының берсе ул килешү төзеп карау иде. Бервакыт пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламгә аның янына менә шушы мөшрикләрнең җитәкчеләре килделәр һәм инде Расулла саллаллаһу алейһи ва сәлламгә шулай итеп тәкъдим иттеләр. Әйдә, ди, син дә безнең илаһларга табынып кара, ди, без дә синең илаһыңа табынып карарбыз, ди. Яхшы, син безнекен яхшы дип тапсаң, ди, безнекеннән савап алырсың, ди, без синекен яхшы дип тапсак, без синекеннең синекеннән савап алырбыз, ди. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Кафирун сүрәсен иңдерә. Ул сүрәдә Аллаһ Тәгалә Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә әйтә: Әй, әйт, әй Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әй кәферләр дип. Мин сез табына торган затларга табынмыйм һәм сез дә минем табына торган бердән-бер булган ялгыз бер Аллаһ Тәгаләгә дә табынмассыз дип. Һәм инде менә шул аятларны иңдереп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде Расулла саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә шушы аятлар иңү белән аңлашыла ки, мондый килешүләр ул урынсыз икәнлеге. Ягъни берничек тә мондый килешүне тормышка ашырып булмый. Һәм инде бу инде тамырыннан чабыла. Монда әйтергә кирәк, беренче чорда Курайш кабиләсе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең абыйсы Әбу Талиб янына да килеп сөйләшеп карадылар. Синең ди туганыңның улы безнең илаһларны ялган дип әйтте, безнең динебезне дөрес түгел дип әйтте, безнең ата-бабаларыбызны диваналыкта гаепләде дип шушындый сүзләрне әйтә. Яисә син аны үзең туктат, яисә без инде үзебез туктатабыз ди. Һәм бу беренче очрашуда әле Әбу Талиб алар белән йомшак кына сөйләшкән була. Аннан соң әйтергә кирәк, менә шушы пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне ялганчы дип гаепләүләр ул болай урынсыз гына түгел иде. Алар мөшрикләр киңәшләшеп эшләделәр бу эшне. Мисал өчен, Коръәндә бик күп җирләрдә бу турында әйтелә. Ничек итеп пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне кем дип тә, кемнәр дип атаулары, ничек итеп аңа ялган яла ягулары. Монда бер нине әйтеп китерергә кирәк, бер вакыйганы Әл-Валид ибн Әл-Мугыйра, без аны дәресләрнең башында әйткән идек, ул кешене, ул шәхесне. Без аны истә калдырдык шуннан. Менә пәйгамбәрлек иңгәнче Кәгъбатулланы сүтеп кире төзегәндә, иң беренче Кәгъбатулланы сүтә башлаган кеше Әл-Валид ибн Әл-Мугыйра иде. Ул Аллаһ Тәгалә аңа бик күп мал биргән була, уллар биргән була һәм инде ул бик нык тәкәббер кеше була. Һәм менә Әл-Валид ибн Әл-Мугыйра янына Курайш кабиләсе килә, фикерләшәләр, кем дип әйтергә ди. Һәм Аллаһ Тәгалә менә аны Мөдәссир сүрәсенең бер өлешендә тасвирлый шушыны. Ул ди фикерләде, уйлап карады, уйлап чыгарды, ничек итеп начар итеп ул уйлады дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Нәрсә ди ул? Ул әйтә, Ин һәдә илля сихру юъсар ди. Дөреслектә бу Коръән ди, ул ди әсир итүче, тәэсир итүче бер сихердер ди. Ин һәдә илля каулул башар ди. Дөреслектә бу ди фәкать кеше сүзе генәдер дип әйтте ди. Ягъни менә шушындый сүзләрне әйткән була Әл-Валид ибн Әл-Мугыйра. Һәм инде мөшрикләр башка халык арасында шушы сүзне таратып җибәрәләр. Ләкин менә шу алдан әйтеп китерелгән көрәшү ысулларын бөтенесен кулланып карасалар да, берсе дә файда китерми. Һәм инде кискенрәк адымнарга юнәләләр шушы Курайш кабиләсе. Алар инде бер җыелышларында монда 25 ләп җитәкче җыелган була һәм инде аларның рәисләре Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең абыйсы Әбу Ләһәб була. Шушы җыелышның нәтиҗәсе шул була, бернинди дә көчне кызганмыйча Мөхәммәдкә һәм аңа ияргән кешеләргә каршы көрәшергә ди. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләм җәмгыятьтә бик зур югары урынны алып торган була. Аның хәтта дошманнары да аңа карата яхшы э, фикердә булалар. Монда инде аның сәхабәләре турында әйтеп тә торасы юк. Шуңа өстәп, аны шушы җәмгыятьтә хөрмәтле булган Әбу Талиб саклый торган була. Ләкин шуңа карамастан Курайш кабиләсе инде төрлечә ысул э, иң күп теге ничек әйтергә, төрле ысуллар белән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә көч кулланып, э, аңа каршы көрәшә башладылар. Мисал өчен, аның күршеләре Аның шушы абыйсы Әбу Ләһәб пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең күршесе иде. Ул аның хатыны Ум Җәмил бинт Харб, бу инде Әбу Суфьян ибн Харбның кыз туганы була. Төнлә шушы кадый торган чәнечкеләр җыеп алып кайта иде дә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең йөри торган сукмагына чәчеп чыга иде ди. Аның ишек төбенә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең ишек төбенә үләксәләр китереп салалар иде ди. Кайнап торган казанына шулай ук үләксәләр салганнары булды. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде, эй кешеләр ди, яхшы күршеләр шушылай буламыни инде дип, шушы үләксәләрне кырыйга алып куя башлады. Яисә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм намаз укыганда, аның инде башка күршеләре, мисал өчен бин Әби Мугайт дигән кеше, Укба, ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең аркасына дөя эчен, эчен дип килә инде, болай карасаң, чүбен дип карыйк. Плацента дип әйтелә бит инде. Шушыны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәҗдә кылгач, шушыны аркасына сала. Һәм Габдулла ибн Масуд әйтә, эх, ди, минем ул вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә ярдәм итәргә берәр көчем булса иде, ди. Минем көч булмау сәбәпле, ди, үзем карап тордым. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәҗдәгә китте һәм Гутба ибн Әби Мугайт дигән шушы кабахәт җан, ул дөя эчләрен инде шушы чүбен дип әйтик инде, дөя чүбен китереп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең аркасына салды, ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәҗдәдә кылуын, сәҗдәдә булуын дәвам итте. Болар инде ята-ята егыла-егыла көлә башладылар, ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең кечкенә кызы Фатыйма чыгып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең инде аркасыннан шушы чүпләрне алып ташлый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм намазын тәмамлагач, дога кыла шушы кешеләргә. Эй Раббым, ди, Гутба ибн Рабиганы, Шайба ибн Рабиганы, Әбу Җәһелне, Гутба ибн Әби Мугайтны дип, юкка чыгар дип дога кылды, ди. Һәм тегеләре беләләр иде, шушы Мәккә җирендә кылынган һәр дога кабул буласын, һәм алар шунда ук тынып калдылар, ди. Шулай ук була вакыйга. Мисал өчен, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер вакыт Әбу Җәһел белән очраша. Әбу Җәһел Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә яный. Син мине ди куркытырга тырышасың, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм инде җәһәннәм газаплары белән аны куркыткач, Әбу Җәһел әйтә: "Әй ди Мухаммад ди, син мине куркытырга тырышасыңмыни ди? Син һәм синең Раббың ди миңа бернинди дә зыян китерә алмаслар ди. Чөнки мин менә бу ике тау арасында йөрүче иң көчле кешемен ди. Менә никадәр тәкәббер була кеше. Үзен әллә кемгә санап йөри. Һәм Аллаһ Тәгалә бу турыда алдан әйтеп кителгән Кыямә сүрәсендә шушы Әбу Җәһелнең инде шушы мөшрикнең сүзләрен китерә. Мисал өчен инде сүзләрен түгел инде ул аның гамәлен тасвирлый безгә. Фәлә саддака ва ла салла. Валакин кәззәбә ва тәвәллә ди. Ул дия Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең сүзләренә ышанмады һәм ул намаз да укымады ди. Ләкин ул ялганга чыгарды шушы хаклыкны ди һәм ди ул борылды ди. Һәм э, тагын э, Галәк сүрәсендә шулай ук инде Әбу Җәһелгә бәйле аятлар э, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәльядъу надия санадъу забания" ди. Ул чакырсын үзенең кешеләрен ди, һәм без ди чакырыбыз фәрештәләрне ди. Менә монда Әбу Җәһел турында тасвирлана. Ул инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә намаз укыганда э, һәрвакыт инде э, зыян китерергә тырышты. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бер вакыт ул әйтә, әле ди Мөхәммәд һаман сәҗдә кылып нитәме, намазларын укыймы ди. Э, мин аңа ди сәҗдәгә киткәч ди барып башына басачакмын ди. Һәм инде ул пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына юнәлә, башына басарга теләп, ләкин инде кирегә чаба. Ул нәрсә булды дигәч, ул әйтә, анда ди зур чокыр һәм канатлар барлыкка килде ди. Икенче вакыт пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең башын ди бәреп ватам да үтерәм мин аны. Аннан соң теләсәгез нәрсә эшләтсеннәр мин аның кабиләсе дип, зур таш алып бара. Мөшрикләр әйтә, без сине якларбыз ди, без сине аның кабиләсенә бирмәбез ди. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай сәҗдәгә киткәч, Ул шушы ташны алып барды, ләкин инде анда инде риваятләрдә әйтелә. Ул кирегә ди, кулларын болгый-болгый чапты ди, аның бит төсләре үзгәрде ди. Нәрсә булды дигәч, ул әйтә, анда ди, шундый зур башлы, шундый зур гәүдәле ди, дөя барлыкка килде ди. Һәм ул мине ашарга теләде ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде хәбәр итә аның фәрештә икәнлеген һәм ул тагы да якынайган булса ди, ул аны ди өзгәләп ташлаган булыр иде ди. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә шушы хак булган бердән-бер дөрес юл булган динебезгә ныклап тотынырга һәр барчаларыбызга да насыйп әйләсә иде.